Хатын-кызлар бәйрәме 8 мартта зур Ширкли авылында гомер кичерүче безнең кадерле кешебез, газиз әниебез, сөекле әбиебез Куликова Сания Насибулла кызы үзенең 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Наҗия, кияве Али, оныгы Үмәр, Мәскәүдән оныгы Мәрьям гаиләсе белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез тумышы белән зур Ширкли авылыннан. Сөекле әткәебез, бабабыз Рәшид белән 4 ир бала һәм 1 кыз бала Наҗияне яратып татулыкта үстергәннәр. Бүгенге көндә 8 оныгы һәм оныкчалары аның иң олы байлыгы булып торалар. Безнең газиз кешебезне нык ихтыярлы, көчле холыклы кеше дип атап китәр идек. Никадәр авырлыклар аша узса да, ул тал сыман иелеп бөгелсә дә барыбер тураерга көч тапкан. Әтиебез белән дөрес тәрбия биргәнгә күрә без дә бу тормышта үз урыныбызны таба алдык. Әниебез үз гомерен тулайын безгә багышлады дисәк ялгышмабыз. Чөнки ул бүген дә, олыгаеп җиткән булсак та һаман безнең янәшәдә, җылы сүзе, төпле киңәше, үгет насихаты белән тора. Авыр вакытларда ул безнең олы таянычыбыз. Әгәр без ял көннәренә кайтабыз дисәк, ул зарыгып, бәйрәм көтеп алган сыман тәмле ашлар пешереп, юлдан күзен алмыйча тора. Әгыныклары елда җәйгә кадәр көннәр саный. Алар әбикәйләре янына барып, авылда вакыт үткәрергә яраталар. Сания әбиебез җәй көнендә тик тормый. Ул урманга җиләккә йөри. Бала чактан ук мине дә үзе белән ияртеп янында ала иде. Хәзер дә минем исемдә. Быел да мин авылга кайткач, балалар белән Алла кушса әбием, безне җыеп тагын җиләккә итәрсең. Картаерга тырышма, әбикам. Без сине яратабыз. Син безгә бик кирәк дип дәвам итә хатны Мәрьям оныгыгыз. Кадерле әниебез, белеп яшә. Безнең өчен бу дөньяда иң олы бәхет ул синең исән булуың. Сиңа бүген бәйрәмеңдә озын, саулыклы гомер телибез. Раббым, шулай озак еллар синең барлыгыңны белеп, туган өйгә кайтырга мөмкинлегебез булсын. Алда да шундый ук шат күңелле булып кал. Бар бәла-казалар сине шитләтеп узсын акыллыбыз. Елмаюыңны, көлүеңне ишетеп яшик. Утыр әле, әни, яннарыма. Үсеп җиттек инде, сизмәдең. Бер генә дә авыр миңа диеп уйларга да сәбәп бирмәдең. Синең хакта кырыштыр бу диеп уйлый идек бала чагымда. Армый идең, эштән кайтып та син уйный идең безнең яныңда. Бүген синең гүзәл юбилеең. Алда әле бәйрәм күп булыр. Алла бирсә синең бар хыялың шым тормышка ашыр һәм туыр. Кем язган тормыш китабын, барысыны кадерле. Булмый ул тигез генә дә һәр вакыт аллы-гөлле. Сикәлтәләр күп очраттың әнкәй үз гомереңдә. Яшисең сынмый, сыгылмый, шатлыкка бит бүген дә. Ихластан сиңа телибез саулыклы гомер алда. Сандугачлар сайрасыннар сиңа диеп алтаңда. Бәрәкәтле тыныч картлык көтсен иде әнкәем. Алда яңгырар җырларың, булырлар бүләккәем. Кадерле Сания Насибулловна, юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да гомер итегез. Чираттагы җыр да бары сезнең өчен яңгырый. Şeşlerinde ağardı dime. Uylaman gel farklılıkında, balında üsken şeşekler gibi yayıldıgan gel senin yanıma. Qartaymale, ənkəy qartaymale, sin bitirizini, yürək jılısı, üttü gümürlərdi, qaygırmale, biz gəlib, gürləb yaşayısın. Bişik jırlarım bizge jırladım,
Küstürdün bizimi, süydün nazladın. Taralıştık biz türlü yaklarga, biz barımızda rahmetli sima. Qartaymalı, ənkey qartaymalı, sen bitirizinin yürek yılısın. Üttüğ mürlerdi qaygırmalı, biz gelip gürlep yaşaysın. Dünyada var biten keyler, saklarga girer bizge alarını. Qartaymasınlar, mengüge qalar enkeyler bizning turmuşunun yemi. Qartaymalı, ənkey qartaymalı, sen bitizinin yürek yılısın. Üttüğ mürlerdi qaygırmalı, biz gelip gürlep yaşaysın. Qartaymalı, ənkey qartaymalı, sen bitizinin yürek yılısın. Üttüğ mürlerdi qaygırmalı, biz gelip gürlep yaşaysın. Biz gelip gürlep yaşaysın. Qartaymalı, ənkey qartaymalı.